Чувашия Республикасында бүгін 34 мыңнан артық милләттәшебез яши, һәм шуларның 10%-ы 3 мыңләп татар Урмай ауылында. Әлеге җирлек бүтән татар дөньясына Урмай моңы һәм Урмай Зәлидә дигән татар җыр һәм гореф-гадәтләре халыкара фестивальләре аша билгеле. Халкының динле булуы белән дә дан тотам. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün avul üstünde azan tavuşu da beyremşe yangırayım. Zaq vaqıtlı tsiklendirüden sın, Jemih Mäşitin qaba taşalar. Milletteşlerimizni şarada Tatarstan Prezidenti Rüstem Minnikhanov da selamledi. Bugün sizden mine bu avulda bik zor tantana. Bu Şuvaş Respublikası Tatarlara şengine tüvül bu biten. Татарлар өчен зур тантана, менә бик матур авыл, бик матур мәчет. Быел бит 1100 ел безнең мусульман дине безнең якларга килүгә. Шуңа күрә бу зур тантанага, бу сезнең тантанада да туры килә. Тантаналы ачышта Чувашия җитәкчелеге дә катнаша. Алар әйтүенчә, республикада 120 милләт вәкиле яши. Татарлар иң тырышлардан. Несомненно, люди которые здесь живут. Бирде яшәүче кешеләр яңа биналы булып кына калмый, үзләре өчен яңа мөмкинлекләр дә ача. Гореф-гадәтләрне саклау киләчәктә дә дәвам итсен иде. Татарлар бу өлкәдә яхшы үрнәк. Урмайда 3 иман йорты бар. Җәмих мәчете 90-нчы елларда иң беренче булып торгызылганы. Ул 32 ел элек ачыла. Төзелешенә акчаны бөтен авыл белән җыйганнар. Мәчетнең ачылышы искә төшеп тора. Ул вакытта без каршы якта машинаның ниенә басып, кузов-кузовына басып, шунда бәйрәм уздырган идек. Кунаклар мәчетнең ишке бизәлеше белән дә таныша. Матур булган бу. Әйдә, рәхим итегез моны. Мәчет беренче имамы Рәхимулла хәзрәт Минаҗетдинов исемен йөртә. Аларның нәселе авылда иң танылганнардан булган. Советлар Союзы таркалган чорда ул беренчеләрдән булып җирлектә дин йорты булдыру турында сүз кузгата. Организатор ул берләндерүче, ул бер үзенә зәйтче. Рәхимулла абый нәселе тоже мощный. Ул мощный по всем параметрам. Ул мощный, ничек әйтәмендә, муллалык ягыннан да, байлык ягыннан да. 2 ел дәвамында мәчет авыл халкын җыеп берләштерүче урын булып тора. Урмайда яшьләр арта башлагач, мәчетне зурайтырга булганнар. 13-нче башы 14-нче елның башларында татындык. Бергә киңәшеп, авылга кайткан вакытта уйлар бар иде минем, тоже шундый ямьле зур мәчетләр тизергә. Кече вакыттан уйларны уйлар. Җирле халык куанычын яшерми. Сезнең өчен бу бик зур шатлык, горурлык. Мин үтеп киткән саен, әкертен генә машинамны туктатам да, горурланып карап торам бу матур мәчеткә. Мин кайттым үзем специально шәһәрдән торам үзем ночью асас кида. Ну, аскан ишке мәчеткә карарга кайттым. 10 яшьтан бирле җиремдер лагердан башладык инде без. Хәзер менә үзем Чуваксарда укыйм, кайткан арада мәчеткә барырга тырышам. Яшьләр бик каты мәчеткә тартыла. Рөстәм Миңнеханов авылның икенче мәчетендә карады. Кара Пулат дип аталган бу иман йорты төзелешенә заманында Татарстанда үз өлешен керткән булган 1 миллион 600 мең сум акча күчерелә. Намаз укый торган бүлмәләр һәм дә шулай балаларга укый торган класслар ясап, шулай беренче азаннарыбызны 2010 елны башлап җибәрдек. Шушы көннән бирле безнең авылыбызда Эц мәсҗиттән, Эц манарадан 10 елдан бирле азаннар әтелеп, 5 вакыт намаз эзелмичә шушы мәсҗидләребездә укулар бара. Яңартылган мәчеттә әле озак еллар җирле халык өчен рухи үзәк булып торыр. Чувашия Республикасы Комсомол районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Яңа Гасыр каналы.